Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилия Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Георгий Михайлович, откуда вы? Татарстан. Зәй егетенә Сергей Шойгу дәүләт бүләге тапшырды. Гости нашего праздника Заинский район. Зәйлеләр Магнитогорск Сабан туенда катнашты. Район басмаларына язылу кампаниясе тәмамлана. Россия обороны министры Сергей Шойгу махсус хәрби операциядә катнашкан зәй егете Георгий Борисовка дәүләт бүләге тапшырды. Хәрби егет бүгенге көндә Мәскәү госпиталендә дәвалану уза. 18 июньдә Россия обороны министры Сергей Шойгу Мәскәүдә госпитальдә дәваланучы хәрбиләргә дәүләт бүләкләре тапшырды. Бүләкләнүчеләр арасында зәй егете Георгий Борисов та бар. Служу России. Молодец. Георгий Борисов мобилизация буенча махсус хәрби операциягә алына. Бу өлкәдә тәҗрибәсе бар. Армия сафларында хезмәт итү дәверендә контракт төзи, кайнар ноктада булырга туры килә. Госпитальдә вакытта кече лейтенант дәрәҗәсе бирелә. Георгий Борисовның тормыш иптәше Эльмирага район башлыгы исеменнән дә котлаулар ирештирделәр. Зәйлеләр быелда Магнитогорск шәһәрендә узган Сабан туе бәйрәмендә катнашты. Район җитәкчелеге, спортчылар, үзешчән артистлар масса күләм мәгълүмат чаралары икенче тапкыр бу шәһәрдә Татарстан Республикасын тәкъдим итте. Сабан туе бәйрәменнән безнең репортаж. Чиләбе өлкәсенең Магнитогорск шәһәрендә Сабан туе гөрли. Дус туганнарны җыйнап, еллар буена күрешмәгәннәрне үзара очраштыра торган халкыбызның милли бәйрәме шәһәр паркында үтте. Бу көнне мәйданнан көне буе татар рухы, татар моңы, милли көйләр яңгырады. Зәйлеләр быел икенче тапкыр Сабан туенда Татарстан Республикасын тәкъдим итә. Сабан туен ачу тантанасында Магнитогорск халкын өлкә җитәкчеләре күп санлы кунаклар сәламли. Район башлыгы Разиф Кәримов милләттәшләребезгә бәйрәм котлавын ирештереп рәхмәт хаты тапшыра. Кадерле дуслар, хөрмәтле милләттәшләр, сезгә халкыбызның яраткан бәйрәме Сабан туе уңаеннан кайнар котлауларымны җиткерәм. Зәй хатасы ерактан ук үзенең бай, купшы булуы белән бәйрәм кунакларын җәлеп итә. Гореф-гадәтләребезне тасвирлаучы, районыбызның якты йөзен чагылдыручы экспонатларга бай булды ул. Зәй ягы көн күреше белән якыннан танышырга теләүчеләр дә күп булды. Давно живем уже в городе металлургов. Мы ежегодно посещаем вот день Сабан туе. Ну это как наш праздник, праздник полей, праздник плуга. Вот. Весело здесь. А тем более мы сейчас два пенсионера пришли чисто сказать позавтракать и кумыс попить. И вот спустя 5 лет вновь наши друзья приехали в Магнитогорск. Очень хорошо встречают, весело, хорошие песни и талантливое исполнение. И танцоры талантливые, радушие. Вкусно, интересно и весело, как и должно быть на Сабан туе. Магнитогорск шәһәрендә 400 меңнән артык кеше яши, 92 милләт вәкиле исәпләнә. Шуларның 5%-ын милли гореф-гадәтләребезне саклаучы татарлар булуы сөендерә. Сабан туе кунагы Марат Юсупов Магнитогорскида яши. Бәйрәмгә милли баш киеме түбәтәй алырга махсус килгән. Сабан туе — это праздник плуга, а вообще это символ единения народов между собой. В данном случае русского, татарского, башкирского. Сабан туе программасында спорт ярышларына, милли уеннарга зур урын бирелгән. Шуңа да карамастан тамашачының күпчелеге көрәш мәйданы тирәсенә җыелды. Келәмдә исә бил алышлар кыза. Татарстан данын яклап Руслан Хамидуллин, Зәй Сабан туе батыры Рамил Фаршатов, Илнар Хайруллин, Азат Кашапов чыгыш ясыйлар. Иртәнге унда башланган бәйрәм кичкә кадәр дәвам итә. Тамашачы көне буе хәвәскәрләр чыгышын карап хозурлана. Җырчылар моңлы җырларын суза, биючеләр дә тик тормый. Шул рәвешле милләттәшләребез арасында дуслык, туганлык җепләре ныгый. Адилия Бирханова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре. Газета район кызгысы алар җирлекнең яшәешен чагылдыра. Зәй факлары һәм Новый Зәй район газеталарына язылу өчен санаулы көннәр калып бара. Районда булган вакыйгалардан хәбәрдар буласыгыз килсә, тиз арада икенче ярты еллык өчен Зәй факларына язылып калыгыз. Газета битләрендә туган төбәк тормышы, аның кешеләре турында укып белергә мөмкин. Хезмәт алдынгылары, кызыклы һәм катлаулы язмышлы геройлар белән танышырсыз. Алар барсы да газета битләрендә, шулай ук сайтта һәм социаль челтәр төркемнәрендә чагылыш таба. Biz инде үзебезнең район газетлары, Зәй факлары, Новый Зәй газетларына барлык райондашларыбызны
һәм хәйриячелек ярдәме күрсәтүчеләрне шушы көннәрдән тиз арада файдаланып калырга һәм үзегезнең яраткан газеталарыгызга язылырга чакырабыз. Район газеталары һәр зәйлегә иң якын торучы мәгълүмат чарасы басмаларга Зәйнең почта бүлекчәләрендә һәм Ялчыгыл урамы 9 йорт адресы буенча урнашкан редакциядә язылырга мөмкин. Язылу кампаниясе июнь ахырына кадәр дәвам итә. Бүгенге чыгарылыш шуның белән тәмам. Тагында күбрәк мәгълүмат белән сез Зәй яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Шулай ук район газеталарына язылу кампаниясе дәвам итә. Зәй яңалыкларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, тизрәк Зәй фуклары һәм Новый Зәй басмаларына язылып калыгыз. Ә мин сезнең белән сау булышам. Исән сау булыгыз.